көндәлек мәшәкатьләре белән һәрдаим танышып торучы, аларны инде эченнән белүче һәм инде халыкка, урындагы, авыллардагы, җирлектәге халыкка турыдан-туры ярдәм итүче. Халык сезгә ышана, ышанды һәм инде киләчәктә дә шушы ышанычны сезгә югалтмыйча, матур итеп хезмәт итәргә кирәк. Ә инде үрнәк алырга безнең ветераннарыбыз бар. Сезнең инде хезмәт турында сезнең инде элеккеге җитәкчегез Равил Асетдиновичны тагы да тулырак сөйләргә уйлыйм мин. Чөнки ул турыдан-туры сезне күбегезне эшкә алган кеше, без сезнең белән хезмәт юлын бергә атлаган кеше һәм инде сез бер-берегезгә һәрвакыт булышып, менә безнең районыбыздагы тынычлыкны, тыныч хезмәт ритмын, хезмәт режимын булдырган шушындый ветераннар һәм инде бүгенге көндә эшләүче вәкилләр.